Хәерле көн, хөрмәтле өлкәннәребез. Исәнмесез, кадерле ветераннар, өлкән яшьтәге әбиләр, апалар, килгән кунаклар, авылдашлар. Сезне исән сау күрүебезгә без бик шатбыз. Чын күңелдән бәйрәмегез белән тәбрик итәбез. Гомер күзегез матур, кояшлы булсын, сау сәламәт булыгыз, бәхетле картлык кичерегез. Ә хәзер сезнең өчен вокаль ансамбль башкаруында җыр Аллага шөкер. Рәхим итеп каршы алыгыз. Bir maksatlı ayağa uzmasın ömür. Siz iseniz Allah'a şükür. Siz iseniz Allah'a şükür. Oyunu bilen, şartları bilen, Хөрмәткә иң матур җырын үзенең бүләк итәк. Мария Михеева. Как сладко быть мамой. Звездное житье, застучит мое сердечко, точно так же, как твое. И пойму я понемногу, наполняясь тишиной, что моя тропинка к Богу может быть протоптана тобой. Как сладко быть мамой и знать, что ты — это я. Как сложно быть мамой, на жизнь благословляет тебя. Как сладко быть мамой и знать, что ты — это я. Как сложно быть мамой. Ты просто знай, что я люблю тебя. На моей ладони вьется линия твоей судьбы, и рука моя коснется, лоб твой жаркий остудить. Ты запомни, время лечит, то улыбкой, то слезой, и твоя дорожка вечность может быть протоптана мной. Как сладко быть мамой и знать, что ты — это я. Как сложно быть мамой, на жизнь благословляет тебя. Как сладко быть
тебя. С праздником нас, уважаемые, дорогие, любимые. Самое главное, здоровья вам, тепла. Не болейте, пожалуйста, никогда. Сейчас прозвучит еще одна песня в моем исполнении. Песня называется «Подари, березка». Пролетели вмиг ночи летние, осень красная все листвой сожгла, а любовь моя безответная, виноват ли ты, виноват ли я? Я сама не знаю, я прошу совета, с безответным чувством, ох, как трудно жить. Подари, березка, мне свои сережки, на свидание к милому ходи. Я сама не знаю, я прошу совета, с безответным чувством, ох, как трудно жить. Подари, березка, мне свои сережки, на свидание к милому ходи. Журавлиный плач, тучи серые, от любви своей я схожу с ума. Стала моя жизнь безответная, виноватый ты, виновата я сама не знаю, я прошу совета, с безответным чувством, ох, как трудно жить. Подари, березка, мне свои сережки, на свидание к милому ходи. Пролетели вмиг ночи летние, осень красная все листвой сожгла, а любовь моя безответная, виноватый ты, виновата я сама не знаю, я прошу совета, с безответным чувством, ох, как трудно жить. Подари, березка, мне свои сережки, на свидание к милому ходи. Я сама не знаю, я прошу совета, с безответным чувством, ох, как трудно жить. Подари, березка, мне свои сережки, на свидание к милому ходи. Спасибо большое, с праздником вас! Ә хәзер сүзне котлау өчен авыл хакимияте башлыгы исеменнән Флюза Тимерхан кызы Сулеймановага бирәбез. Заяз авыл хакимияте исеменнән, үземнең исемемнән барыгызны да Олылар бәйрәме белән котлыйм. День пожилых, с днем пожилых инде. Сезгә алдагы тормышыгызда зур уңышлар, бәхет, шатлык, главное, менә шундый авыр замана ширләр килмәсен, здоровье сезгә, вот шул үйләр тыныч булсын. Менә по статистике безнең Заяз авыл хакимияте нинде 65% в основном олы население. Менә 35% молодежь. Считай, авыл олыларда байтак кына. Шулар менә барысы да исән булсын, здоровье булсын инде аларга. Менә шул. Сезне тагы бер бәйрәм белән. Хәзер сезне хөрмәтләп җырлый Зифа апа Канбекова һәм Флюр абый Авдеев. Оныттың бугай. Рәхим итеп каршы алыгыз. Sine uylasa
Боршылып ерім, инден ишауай, көңілім сезіп, назлы язларыны ұныттың бұғай, ұныттың бұғай, көңілім сезіп, назлы язларыны ұныттың бұғай, ұныттың бұғай. Йыракыты қалды, дәртленіп ярысып, бежірлап өткен ұл яшіл тоғай, қабатылап бұламай, бірге шоқларыны ұныттың бұғай, ұныттың бұғай, қабатылап бұламай, бірге шоқларыны ұныттың бұғай, ұныттың бұғай. Сүйдеп өтінемейм, ләкин өкінемейм, яшілікті сені сүйгенге шулай, сен мені түгел, яшілігінің өзін ұныттың бұғай, ұныттың бұғай, сен мені түгел, яшілігінің өзін ұныттың бұғай, ұныттың бұғай, ұныттың бұғай, ұныттың бұғай, ұныттың бұғай, ұныттың бұғай. Сүзне құтлау үшін біздің ауылдашыбызға Медхат абай Резяповқа береміз. Рахим етіңіз. Сегодня самая молодая, самая энергичная, самая красивая, самая жизнедеятельная гвардия отмечает свой день, День пожилых. Разрешите мне от имени ветерановской организации Бузовецкого сельского поселения, от имени ее председателя, заслуженного работника сельского хозяйства Российской Федерации, Республики Башкортостан, почетного гражданина Кырмыскалинского района, кавалера многих орденов, медалей Рашида Исламовича Жданова и от своего имени поздравь всех вас с праздником Днем пожилых. Низкий поклон вам, дорогие ветераны, ваш безупречный труд во имя благополучия нашей страны, за ваше сознательное, преданное служение порученному делу. Пусть ни на секунду не иссякает отмены здоровья, бодрость духа, удачи вам во всех ваших делах, отдыхе и трудовых свершениях всем вам. Рахмет барыгызда, herkes sizге шатлыклар, сүйүнүчлөр, юлдаш кына болуп турсын. Бейрам белән, яшьләр бәйрәме белән, акыл бәйрәме белән. Рахмет барыгызга. Ничек ташлап китим, ничек ялгыз итим, сөн буенда үскән талларны. Ага шишмәләрдә, белмимен нишләргә дә, ташлап китә ул мамаларны.
Әгәр китсәм алар, янкәләр талар, китәчәкләр миңа ияреп. Китсәм туган яктан, читтәге кыз тапмам, яшәрмен мин җанны телгәнәп. Җырлыйм туган якта, җырлыйм сезнең хакта, каеннарым белән бергәләп. Җырлыйм туган якта, җырлыйм сезнең хакта, каеннарым белән бергәләп. Үскән шушы җирнең мине бер кошы, китәргә дип канат кагынам. Кайгы шатлыкларым, шатлык сагышларым, җибәрмәсләр туган ягымнан. Китсәм туган яктан, читтәге кыз тапмам, яшәрмен мин җанны телгәнәп. Җырлыйм туган якта, җырлыйм сезнең хакта, каеннарым белән бергәләп. Җырлыйм туган якта, җырлыйм сезнең хакта, каеннарым белән бергәләп. Каеннарым белән бергәләп. Рәхмәт, зур итеп рәхмәт. Хәзер тагын бер җырымны сезнең өчен бүләк итәм. Шаулый урман дип атала. Кушылып җырлап утырыгыз. Шаулый урман, җилләр
сейчас, многоуважаемая наша молодежь, мы поиграем сейчас с вами. Игра называется «Знакомство». Я буду задавать каждому из вас вопросы, а вы будете выбирать листочки уже с ответом, и вы должны будете ответить на мой вопрос с листочка, который вы возьмете. Выберите на выбор любой. Я задаю вам вопрос, вы берете одну полосочку. Нет? Итак, готовы? Отсюда давай. Итак, первый вопрос. Громко читаем, ладно? Микрофон не достает. Любите ли вы ходить в гости? Выбирайте ответ. Хобби у меня такое. Хобби у нее такое, да. Аплодисменты, пожалуйста. Да. Так, давайте, следующий вопрос. Вы любите танцевать? Каждый день и не по разу. Аплодисменты, пожалуйста. Так, следующий, третий вопрос. Любите ли вы вмешиваться в чужие семейные дела? Какой вопрос? Это бы мне не помешало. Это бы мне не помешало. Давайте следующий вопрос. Вы всегда так много едите? Кто там? Вы всегда так много едите? Каждый второй день. Каждый второй день. Аплодисменты, пожалуйста. Так. Пятый вопрос. Имеете ли вы привычку знакомиться на улице? Это так приятно. Конечно, это же так приятно знакомиться, здороваться со всеми на улице. Аплодисменты, пожалуйста. Следующий вопрос. Вы любите детей? Когда меня никто не видит. Когда меня никто не видит. Следующий вопрос давайте. Хотите ли вы выиграть миллион? Я прочитаю. Хотите ли вы выиграть миллион? Только на грани отчаяния. Только на грани отчаяния. Она хочет выиграть миллион. Так, давайте следующий вопрос. Вы любите разгадывать кроссворды? Скучно. А иначе жить скучно. А иначе жить скучно, конечно. Так, давайте следующий. Любите ли вы читать чужие письма? Еще раз повторю вопрос. Любите ли вы читать чужие письма? И под пыткой не скажу. Правильно, и под пыткой не скажу. Аплодисменты, пожалуйста. Так, давайте. Следующий вопрос. А вы часто лазите в чужой огород? Качкаров. Громко. Сильнее. Бывает, но только ночью. Ну, конечно же, когда же еще можно залезть в чужой огород? Только ночью. Так, давайте. Следующий вопрос. Храпите ли вы во сне? Потом гости больше не приезжали, да. А похраплю-ка я, да. Молодцы. Итак, следующий вопрос. Скрываете ли вы свой возраст? А разве не заметно? Аплодисменты, пожалуйста. Следующий вопрос. Вы часто падаете с кровати? Марсабой, давайте. Вы часто падаете с кровати? Редко. Это в листочке так написано, или вы от себя отвечаете? Итак, вы часто падаете с кровати? Я же сказал, очень редко падаю. Очень редко падаете. А по бумажке? Только с просонья и в тапочках. Молодцы, давайте следующий вопрос. Вопрос. Вы любите сладкое? Что? Люблю очень даже. Очень даже любите. Конечно, кто сладкое не любит. Я тоже люблю сладкое. Итак, давайте следующий вопрос.
Давайте. Итак, вопрос. Вы любите ли вы готовить? Только в минуту слабости? Тоже хорошо. Аплодисменты, пожалуйста. Следующий вопрос. Любите ли вы мыть посуду? Я сопротивляюсь. Она сопротивляется. Вы ночуете дома. Ну что-то надо делать. Да. Давайте, следующий вопрос. Митхатабы, давайте. Любите ли вы ругаться? Да. Вопрос задала, а вы должны ответить. Да. Бумажку возьмите одну. Только в бане. Только в бане, конечно, где же еще ругаться. бане Кто приходит, слышал, не видит. Еще Маратовыга. Давайте, Маратабы. Лотерея. Давай, вопрос. Не суйте свой нос в чужой вопрос. А вот, у вас есть недостатки, Маратабы? У вас есть недостатки? Ну я не сую свой нос. Не суйте свой нос в чужой вопрос. Конечно, я тоже с этим согласна. У меня плохо со слухом. Любите? Не любите? Не любите? Любим? Молодцы! Еще раз с праздником вас, дорогие наши, многоуважаемые наша молодежь. Каршы алыгыз. Хәзер сезнең алдыгызда Флюр Абдиев җырлый. Барыгызны да бәйрәм белән, кадерле авылдашларым. Хәзер сезнең игътибарыгызга бер җыр, картамны шәмбирак дигән. Әкрен генә сиздермичә яшьлек гомерем үтә. Күңелләр һич тә картаймый, һаман да нидер көтә. Картаямын исең йөрәк, маңгайлар сырланса да. Үтте яшьлек юләрлек дип, җырларда җырланса да. Картаямын исең йөрәк, маңгайлар сырланса да. Үтте яшьлек юләрлек дип, җырларда җырланса да. Әллә гашык булдым инде, яшьли сөйгән яр кебек. Әйтерсең дә берәү килеп, иркәлисе бар кебек. Картаямын исең йөрәк, маңгайлар сырланса да. Үтте яшьлек юләрлек дип, җырларда җырланса да. Картаямын исең йөрәк, маңгайлар сырланса да. Үтте яшьлек юләрлек дип, җырларда җырланса да. Мөхәббәт яшьләрдә диләр, була ул картларда да. Мөхәббәтсез яшәп булмый, картайган көннәрдә дә. Картаямын исең йөрәк, маңгайлар сырланса да. Үтте яшьлек юләрлек дип, җырларда җырланса да. Картаямын исең йөрәк, маңгайлар сырланса да. Үтте яшьлек юләрлек дип, җырларда җырланса да. Үтте яшьлек юләрлек дип,
жырларда жырланса да. Жылы жайлар үтә, тағын күзләр житә. Сары яфраклы бу күзләрне миннән көтә. Гомерләр тиз үтә, кайтмаска дип китә. Сүтә гомер йомгагын, елларым үтә. Гомерләр тиз үтә, кайтмаска дип китә. Сүтә гомер йомгагын, елларым үтә. Тағын күзләр житә, киек қазлар житә. Салқын күзінің ашы җилләр тағырны өтә. Гомерләр тиз үтә, кайтмаска дип китә. Сүтә гомер йомгагын, елларым үтә. Гомерләр тиз үтә, кайтмаска дип китә. Сүтә гомер йомгагын, елларым үтә. Yıllar üte, gümür küzüm jite. Küngül haman ümitlenip gülsini küte. Gümürler tiz üte, koytmaska dip kite. Sütte gümür yumgagın, yıllarım üte. Gümürler tiz üte, koytmaska dip kite. Sütte gümür yumgagın, yıllarım üte. Gümürler tiz üte, koytmaska dip kite. Sütte gümür yumgagın, yıllarım üte. Gümürler tiz üte, koytmaska dip kite. Sütte gümür yumgagın, yıllarım üte. Sütte gümür yumgagın, yıllarım üte. Gümürler tiz üte. Hazır Tatar halk jırı jumga. Tal börüsü, tal börüsü, tal börüsü tallarda. Tal börüsü, tal börüsü, tal börüsü tallarda. Sandıgaşın eytip sayra, suygan yarın kaylarda. Sandıgaşın eytip sayra, suygan yarın kaylarda.
Әкірін искән жилісілікті оғиділ қамышларын. Әкірін искән жилісілікті оғиділ қамышларын. Кім айрылмай шулар білмей байрыл сағышларын. Кім айрылмай шулар білмей байрыл сағышларын. Ағиділкәй дұлқынлана, дұлқынлана, қымлана. Ағиділкәй дұлқынлана, дұлқынлана, қымлана. Қонып сайрар толысынса, сандуғашта мұңлана. Қонып сайрар толысынса, сандуғашта мұңлана. Гармоныңаны тартып ойна, үрілерге мінгенде де. Гармоныңаны тартып ойна, үрілерге мінгенде де. Құнтасымы күлгенде де, гүрлерге кіргенде де. Құнтасымы күлгенде де, гүрлерге кіргенде де. Рахмет. Тағы бір бәйрәм білесін. Толқына қонатлана, үлкенлерде өткен ялқын, яшьләрдә қобатлана. Хәзер сезне құтларға Марс абый Мустаев ошыға. Рәхим итегез, Марс абый. Қадірлі ауылдашлар, барығызны да мұнда келген кішілеріні, әм ауылдашларымны, үлкен яштағы кішілеріні бигерәк те, шул бәйрәм белән құтлап, искиткеч тазалык телим һәр берегезгә. Озын гомер, шатлыклы көннәр, аяз көннәр күбрәк булсын. Менә шундый теләкләрем сезгә. Әле сандугачлар кебек сайрашып яшәргә булсын алдагы елларда һәм көннәрдә. Сезгә инде үземнең шул бәйрәмгә карата Үзімнің язған жырымны, ол жырны әллән шәрет башқардым инде. Ол жыр бүгінгі күнге тап келе, сіздің алда тағын бір қабат жырлап үтәсім келе. Ол жыр тағы да бір қойтарасы иді деп атала. Тағы да бір қойтарасы иді, яшілігімнің сірлі кешлері. Ұнытылмас олар бір қошанда, үйіңлімді мәңгі соқларыма. Өткен ғымыр искәгіне түшәр. Koytarıp alıp olmay ona, niler gine kılıp korasam da, bulmay kendikte rüzgardı. Tağı da bir koytarası idi, Bek kadirli mektep yıllara. Koydağına toraldığız iken, İske olam koz taşlara. Ütken gımır iskegine düşer, koydarıp alıp almay ona. Niler gına kılıp korasam da, bulmay kendikte rüzgardı.
Toğı da bir koytarasın idi. Ömrümle büzgenli. Oğlumla uğramları boylap. Toğat gün şairgen şoklarına. Ütken ömür iskegine düşer. Koytarıp alıp bağmay ana. Nilergine kılıp durasam da bulmaykenlikte rüzgarda. Tağı da bir koytarası idi. Birincisi yutuğularım. Yaz ayında o yaz damlarında sandığa soyragana gönlümü rizkegine düşer koydarıp alıp olmay ana nilergine kılıp orasam da bulmaykenlikte rüzgardır. Her şirkli bitinde şu Otmarlı zamana koramışa mınamınday мероприятияларны uyuşturgan administrasiya сельского поселениега бик зур рахматын білдіресім келе. Мына клуб işçilerine өзлерінің вақытын етіп, мына вақыт тауып, сондай uyuşturup, сондай өткеру біздің үшін бик зур бақыт. Біздің ертегі кісілерге барыңызға да рахмет. Тоза исән болыңыз, өзіңізді сақлаңыз, һәм туғандарыңызны, балаларыңызны һәммәсендә саклап яшәргә булсын алда көн. Рахмет. Һәр көн сезне котлап, кояш чыксын, сезне назлап җилләр исеннәр, яшәү матурлыгы яме булып, көн артыннан көннәр үтсеннәр. Күңел күге һәрчак аяз булсын, шитлә булсын, сагыш борчулар. Ныклы сәламәтлек юлдаш булсын, ondan кадерлерәк нәрсә бар? Әйдә гомер үтсен, шәч агарсын, йөрәккә кырау төшмәсен. Килер көннәрегез тазалык һәм гел шатлыклар гына өстәсен. Килер гел теләкләрнең кайсын теләсәк тә аз булыр күп сезнең хөрмәткә. Аяз булсын мәңге күңел күгегез. Без калабыз шушы теләктә. Сезне тагын да бер тапкыр өлкәннәр көне белән чын күңелдән котлыйбыз. Сезгә ныклы сәламәтлек, шиксез шатлык, балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп яшәүегезне телибез. Бәйрәм белән сезне.
барыбызга да килгәнегез өчен, шулай без оештырган бу заманаларда концертларга килегез, рәхим итегез. Безне шулай кул чабып каршы алганыгыз өчен зур рәхмәт. Шул, может, берәрегезнең поздравить итәсе киләдер, җырлыйсы киләдер. Юкмы теләүчеләр? Ярар, рәхмәт зур итеп. Хәзер менә Флүзә Тимерхановнага сүз. Кадерле авылдашлар, менә хәзер безнең плов пеште, чәй эчәргә була. Менә спонсор безнең МФ Урожай, менә сельсовет, МФ Урожай. Менә рәхим итегез, тәмле булсын плов. Ашарга рәхим итегез, пожалуйста. Еще раз разрешите мне от имени ветеранской организации рахмат әйтергә бөтен сказать слово благодарности и признательности всем участникам, прежде всего сегодняшнего вечера, организаторам настоящего концертного вечера. Здоровья всем вам, мушлар, барыгызга да, и тазалык, саулык. Рахмат бар.